Район башлыгы Марсель Шайдуллин быел Казан, Әлмәт һәм Бөгелмә шәһәрләрендәге медицина көллиятләрендә укуларын тәмамлаучы 27 студент белән Тау яшьләр үзәгендә очрашты. Алар Азнакайга кайтып, район үзәк сырхауханәсендә эшләячәк белгечләр. Традиция буенча район һәм сырхауханә җитәкчелеге булачак медицина хезмәткәрләре белән таныша, беренче эш урынында яшь белгечләр очратырга мөмкин мәсьәләләр хакында ачык әңгәмә үткәрә, сорауларына җавап бирә. Шулай ук башка шәһәрләрдән һәм төбәкләрдән килгән студентлар да бар иде. Алар Азнакай белән танышудан алган уңай тәэсир белән бүлештеләр, Тау яшьләр үзәге буйлап оештырылган экскурсиядә булдылар. Булачак яшь белгечләрне берләштерер өчен уен-бәйге программасы үткәрелде. Все для хобби, для отдыха, хорошего отдыха и бассейн. Мы все сходили, посмотрели некоторую часть. Нам очень все понравилось. У нас открытый бассейн уже еще будет работать. Да, ждем его открытия уже. В целом город очень хороший, приятный, благоустроенный. Так что еще у вас все так зеленеет, так спокойно, тихо, прям душа отдыхает. А вы где учились? В Казани, да? Я учусь в Казани, да. Я сама из Чувашии. Вот такие дела. Спасибо за внимание. Все, спасибо.